Шығымларыны оптималләштіру, логистиканы үзгәрту мөмкинлеге барлыққа келді. Мамадыш районында хәзір қолдықларыны яңа олымнар белән эшкәртеп урнаштыралар. Биредә Шупшар тияу станциясы ачылды. Ул ничек эшләячәк? Хәбәрчебез кызыксынды. Үйек Ерыкса авыл җирлеге белән янәшә урнашкан иске полигон берничә ел элек ябылган, аңа лицензияны озайтмаганнар. Төбәк операторларына Шупшарны кая урнаштыру проблемасы килеп баса. Моннан иң якын полигон Алабуга районында урнашкан, аңа кадәр ара 50 чакрым чамасы. Ерак һәм кыйммәткә төшә, хәзер бу проблема хәл ителгән, Шупшар тияу станциясе ачылган. Станциянең эш логикасы бик гади. Шупшарны тирә-яклардан бер урынга китереп ташлыйлар, аралыйлар, Чаллы полигоныннан автопоезд белән килеп алалар. Киләчәктә биредә хәтта Шупшарны берничә сортларга аеру да планлаштырыла. Территория 3000 квадрат метрга якын мәйданда урнашкан. Бу республиканың көнчыгыш төбәгендәге шундый беренче станция. Бүген безнең шәһәр һәм бөтен республика өчен тарихи вакыйга. Чөнки беренче шундый Шупшар тияу станциясе ачыла. Һәм нәкъ менә безнең шәһәрдә алар әле алда күп булачак. Киләчәктә Татарстанда шундый чүп җыю станцияләре тагын төзелергә тиеш. Аларны төбәк операторы үзе төзи. Экспертлар бәяләвенчә, бу тарифларга бәяләр үсешен шактый киметә. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.